Эй, син кояш, нурларыңны сип әле көннең буе. Бәйрәмгә җыелган халкым Казанда сабан туе. Сабан туйдай матур бәйрәм булмас елның буена. Бәйрәмгә ашкына Казан, әйдә, сабан туена. Шумып чык син катыкка да, шүлмәктә ватып кара, көчең сына көрәштә дә, аркында тартып кара. Сабан туйда бар да җырчы, гармунчы да биюче, гаепләү юк, җиңмәсәң дә син барыбер җиңүче. Сабан туйда күргәннәрне сөйләрбез елның буе, мүбәрәк булсын бәйрәмнәр Казанда сабан туе. Дөресен әйтим, мин үзем шәһәр сабан туйларына сирәк чыгам. Чөнки көндәлек тормышта да кеше боткасыннан туйла. Транспортта да кеше, кибеттә дә, базарда да, һәм әлбәттә инде сабан туйда да кешедән күп нәрсә юк. Гомумән, калада иген чәчмәүче, икмәүче халык яшәгән җирдә ниткән сабан туй инде ул дип уйлап куям кайчагында. Алай да җайга төшебрәк үз ачуымны үзем басам тагын. Казан, Чаллы, Мәскәү, Санкт-Петербург сабан туйларына бер аңлатма, аклама табыла. Үз милли рухы югалып, чит ятлар гадәтләренә бергеп биткән шәһәр интернационалы татарның кем икәнен күрсәтә торган бәйрәме инде бу сабан туй. Милли киеменә рухының ятышлы булуын, гармон күреген киереп уйнаучы абзыйның кинәнүле бүген безнең көн хисенең никадәр самими икәнен, ярыш вакытында атка береккән егетләрдә даладагы ерак бабаларыбыз гаярлеге, чалымлануын, мәйдандагы көрәшчеләрнең үҗәтлеген, шүлмәк вату, кылгага менү, капшык белән сугышу күренешләре аша татар күңеленең шаянлыгын, тапкырлыгын, кыскасы, татарны бүгенгәчә татар итеп саклый торган генетик кодны күрсәтә түгелме ул? Карасын, күрсен, нәтиҗә ясасын чит ятлар. Рухыбыз ни хәлдә? Бугыныбыз ныкмы? Инде халык, шәһәр халкы сабан туйларга ишелеп йөри. Бөтенесе дә миндәй скептик түгел ич. Чын күңелдән, үз итеп, якын итеп баралар. Муеннарын сузып, ат ярышы, көрәш карыйлар, кызык эзлиләр. Бәлки күңелләреннән жуелып баручы үз миннәрен, үз татарлыкларын эзлиләрдер. Сабан туйлары гына нык билле, оста куллы, тапкыр акыллы халык икәнебезне искә төшереп ала. Табигатьнең серле кочагында уза бездә сабан туйлары. Кояш уйный аккыш күлләрендә, кошы бала назлы җилләре. Зәңгәр күлне бизәк, ак кошылардай, ак кимәләр суда чайкала. Сабан туен кутлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Сабан туен кутлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Шаулап тора, бүген гөрләп тора, шатлык белән сабан туйлары. Баһадирдай ирләр көч сынаша, тирә-юньдә халкы моңнары. Зәңгәр күлне бизәк, ак кошылардай, ак кимәләр суда чайкала. Сабан туен кутлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Сабан
хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Аккош күлен иңләп акчарлыклар, бөттеренеп уйнап очалар. Үзләренчә сөеп назлап алар, күңелләрне безнең кышалар. Зәңгәр күлне бизәп, аккошылардан ак кимәләр суда чайкала. Сабан туен котлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Сабан туен котлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Ераклардан сәлам юллай сыман, кылгаларда сөлге бәйрәме. Көрәш кыза җитез атлар чаба, халкыбызның милли бәйрәме. Зәңгәр күлне бизәп, аккошылардан ак кимәләр суда чайкала. Сабан туен котлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Зәңгәр күлне бизәп, аккошылардан ак кимәләр суда чайкала. Сабан туен котлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Сабан туен котлап, хезмәт туен хуплап, бәйрәм итә Казан башкалар. Сабан туе Аккош күлендә, сабан туе безнең Казанда. Шәһәр. Авыл баласы өчен мәркәзгә кунакка килү яисә монда торып уку, практика үтү бөтенләй зур бәхет. Шәһәр безнең өчен шул кадәр сәер, мәгъҗизалы булып тоела. Бигрәк тә төнге Уфа. Төнлә җимелдәп янган утлар, прожекторлар күзнең явын ала. Ләкин озак кайтмый торсаң, авыл сагындыра. Балачакта хәтер төпкелендә калган вакыйгалар искә төшә, уйланасың. Нишләп авылда Уфа кебек кызыктырмаска тиеш әле? Шәһәрдән ул кай җире белән ким? Менә шул вакытта инде кечкенә йөрәктә туган җиргә булган барлык мәхәббәт хисләре уяна. Чәчәк ата. Бер дә юкка гына авылны сагынып күпме шигырь, җыр язмыйлар икән. Бәй, сагыну дигәннән мин дә авылымны сагындым бит. Имтихандарымны уңышлы тапшырып бетердем. Аллаһка шөкер. Кызылтан гәзитендә практикам дүшәмбедән генә башлана. Әллә Сабан туйга кайтып килим микән дип уйга баттым. Нишләп кайтмаска? Абыем да кайтадыр әле, аның белән кайтсам, акча да янга калачак. Кичкүн бердә абыем килеп җитте. Шатлыгым ишемә сыймады. Машинага утыргач берничә мәртәбә «Ура!» дип кычкырып алдым шикелле. Нишләп кычкырмаска? Мин туган авылыма кайтам бит, сагынган төягемә кайтам дип уйлап кына бетердем. Абыем: "Бүген сине иңе үк кайтарып җиткереп булмас инде. Безнең авылда гына кунарга туры килер димәсенме?" Әй, кыен булды. Хәтта кайгыруымнан йоклап киткәнмен. Күземне ачсам, бер юлдашыбызны төшерергә безнең күрше авылга туктаганбыз. "Абый, безнең авылга ничә чакрым калды?" дип сорадым мин йокымсыраган тавыш белән. "Җиде" диде ул. "Әллә нык кайтасың килдеме?" "Әйе" дидем мин, башымны селкеп кенә. Мин тагын «Ура!» кычкырам. Менә каршымда туган өем. Төнге сәгать 3. Инде 4-нче киткән.
Минутта үтмәде, әни каршымда иде инде. Абый әнигә: «Йоклап уянды да кайтам» дип көйсезләнә башлады. Шул бәбәйне ничек тыңламыйсың инде дип шаярткан булды. Ә мин шатланам гына. Нишләп шатланмаска? Мин бит өйдә. Абыемның бәбәй дигәненә дә ачуланмадым. Әниемнең бәбәе булырга мин һәр вакыт риза. Аллаһыга шөкер, кайтып җиттем. Әни белән сөйләшә-сөйләшә әллә ничә чынаяк чәй эчеп бетүгә тышта яктырган иде инде. Әй, онытып торам, бүген көндез сабантуй бит. Ә мин анда җырлаячакмын. Шундый уйлар белән йокыга киттем, ә күңелемдә инде бүген җырлаячак җыр яңгырады. Авыл кеше, сине сагынып, кайтам киткән эзләрдән. Барысы да сабантуйга ашкына. Урамнан выж-да-выж машиналар чаба, иптәшләремдә бик күп шылтыраткан сабантуйга чакыралардыр инде. Киенеп юынуга апамнар да районнан кайтып төште. Ә мин сезнең белән төшмим. Мине егетем матайда килеп ала дидем мин мактанып. Җилдердек бәйрәмгә, апамнар машинада, ә без арттан мотоциклда. Шаугыр килеп тора ялан. Әнә, тәкәдә тора, димәк көрәш әле башланмаган. Ерактарак волейбол, футбол мәйданчыклары ям-яшел тапталмаган. Ә мин сәхнә янына очып килдем. Анда дәртле чагу биюләр, берчә моңлы, берчә дәртле җырлар. Ширатым җитеп, мин дә җырларга сәхнә түренә менеп киттем. Хәзер сәхнәдән курыкмыйм инде, өйрәнеп беттем. Ул кешенең күплеге, һәммәсе дә нәрсә булса да эшли. Берсе багана башына менә, икенчесе капчык белән сугыша, футбол, волейбол уйныйлар. Органнары читкә чыгып утырып ял итә. Ә көрәш әле һаман башланмаган. Мин гер күтәрүчеләр янына барырга булдым. Ох, көчлеләр дә соң. Әнә шулай сабантуй гөрләп узды. Кайтышлый безнең авыл янындагы Аккыш күленә барып фотога төшәргә булдык. Күптән түгел анда 3 аккыш кайткан иде. Кешеләр аларның берсен ялгыз диләр. Ә минемчә, бер дә улай түгел. Бәлки өченчесе парлы аккышларның кызыдыр һәм ул әле үз парын тапмагандыр дидем. Авылга, сабантуйга кайту, табигать кочагында назлану, Аккыш күле һавасын сулау нинди зур куаныч. Бәхетемнән күккә ашардай булдым. Рәхмәт сиңа, сабантуйлы авыл, рәхмәт сиңа, язмыш. Сирень чәчәк кыйган бакчаларда ак яулыгын япкан баланнар соңгы буразнан сызып әнә игенчеләр кайткан сабаннан. Табигатьнең хозуры, сада чагы. Яфраклардан татлы бал тама, сабантуйда бил алышка әзер көрәшченең йөрәге талпына. Бәйгеләрдә узышырга ярсып, авызлыгын чәйни аргамак, йөгерекләр әнә старт алып финиш сызыгына ыргыла. Мәйдан уртасында китә алыш, чүлмәк ватыш китә аннары, зәңгәр күктән тургай җырын түгә, мәйданнарда татар моңнары. Сабан туе бәйрәм була диме, кызармаса миштә кыймаклар, бәйрәм түгел, әгәр сезнең йортта туармаса атын кунаклар. Йылына бер килә сабан туе, җыелышкан туган тумача, сабан туе гына түгел икән, сагыну туе икән лабаса.
Şey beyremme hizmet duya Heyde saban duyuna Gürlep dıra avullarda Jeyge saban duyları Yangrata uranlarını Kişke görmulunları Gürlep dıra avullarda Jeyge saban duyları Yangrata uranlarını Kişke görmulunları Heyde, heyde, saban duyuna Heyde, heyde, saban duyuna Heyde, heyde, saban duyuna Heyde, heyde, saban duyuna Сабан туйы, авыл туйы. Уйна гармон, жырла курай, әйттер шуны әнә шулай. Сынатма. Сабан туйы, авыл туйы, жырла, кияу, бие килен, бии торган көнең бүген. Сабан туйы бер генә, күңел ачып йөргенә. Сабан туйы, ярыш туйы, туп-туп итеп атлар килә. Тояклардан утлар сибә чаткылар. Сабан туйы, батыр туйы. Кешең булса күрсәтеп кал, күтәреп ал сыртына сал. Сабан туйы бер генә, батыр булсаң җиңгенә. Сабан туйы хезмәт туйы. Осталыгың, булганлыгың, илгирлегең, уңганлыгың югалтма. Сабан туйы хезмәт туйы. Егет булсаң шундый булсын, кулыңда эш уйнап торсын. Сабан туйы бер генә, истә калсын гомергә, уйна, җырла көне буе, уртага ук төшеп бие. Сабан туй ул авыл халкының ел сайын яз җиткәч үткәрелә торган иң зур бәйрәме. Хәзер аны шәһәр халкы да яратып билгеләп үтә. Менә бу елда язгы чәчүне уңышлы тәмамлаганнан соң, июнь башларында Сабан туй үтәсе көнне билгеләделәр. Бездә шулай зур бәйрәм үткәрәсе көнне гел яңгыр ява. Бу елда шулай булды. Тик безнең район халкының моңа исе китеп бармый. Иренгән бит инде. Һава торышы нинди булуга карамастан, Сабан туйга алдан әзерлек алып барыла. Өлкән абыйлар озын кулга тотып, авыл буенча сөлгеләр, яулыклар җыеп йөриләр. Балалар зур-зур чиләкләргә йомырка җыялар. Йомырка ул иген чәчкәндә йыла итеп, уңыш мул булсын өчен беренче буразнага чәчелә торган булган. Менә ул көн килеп тә җитте. Бәйрәмне алып баручы Сабан туйны башлап җибәрде. Авыл халкын, кунакларны котлап зур мәйданга чакырды. Чәчүне яхшы тәмамлаган, уңганлык күрсәткән колхозчыларны мактап, зур уңышлар теләп, бүләкләр, мактау кагазлары бирелде. Менә бер вакыт халык нәрсәгәдер кинәт җанланып китте. Ул да булса, ат чабышлары башланган икән. Сабан туйның иң кызу мәле шулдыр. Һәркем тын алырга да куркып, нәрсә буласын көтә. Инде әнә теге кара төстәге ялтыр ат уза инде дип кенә торасың, тик алай булып чыкмый. Икенчесе аны артта калдыра. Бераз күңелең кырылса да, кызыл ат төсендәге синең зурлык кына малай беренчелекне алгач, аңа кызыгып, куанып кул чаба башлыйсың. Оннары китә көрәшүләр. Монда да тыныч кына утырып булмый. Бер-берсе белән көч сынашкан абыйларга ярдәм итәсе килеп кенә тора. Тик көчленеке дөнья инде бу ишракта. Хап итеп, көндәшен җиргә китереп тә салды мыеклы абый. Алдан симертеп, зур баганага бәйләп куелган зур бүдер әтәккә һич шиксез аныкы булачак. Һәм шулай булды да. Батыр егет тракторист эштә чыныккан көчле беләкләрен ялтыратып, дигәнчә тәкәне җилкәсенә күтәреп салды һәм мәйдан буенча әйләнеп чыкты. Тәкәдә моңа бик хушлангандай кычкырып, мәэлдәп алды. Халык бу тамашадан бик тә канәгать булып, ту килеп кул чапты. Булардан соң уеннар, спорт ярышлары башланды. Кайсын карарга да өлгереп булмый. Урынның биегрәк, җайлырак булса ярый да, тик анысын эләктереп калуы кыен.
Тыгыз итеп баскан кешеләр арасына кереп китәсең, башыңны тегендә дә тыгып карыйсың, монда да иң кызыгын күреп каласы килә. Чөнки иң мавыктыргыч уеннар янына кеше күп җыела. Шулай йөри торгач, хатын-кыз, бала-чага уеннары янына килеп чыгасың. Монда инде шау-шау көчлерәк. Кемдер кашыкка йомырка салган да, ике күзен кысып, бурын төбендәге менә-менә төшеп китәм дип торган түгәрәк ак йомырканы сакларга тырышып йөгерә. Капчык киеп йөгерешеләр кемизардан сикерә-сикерә яраша. Әнә теге юаны мышный-мышный атлый торгач, капланып барып төште. Сабантуй шаугыр килә. Һич тә көтмәгәндә һавада канатларын җәеп очкыч күренде. Менә монысы инде безнең өчен яңалык. Элегрәк андый нәрсә юк иде. Аяз күктәге сабан тургайларына бу очкышта килеп кушылгач, күңел очынып, үзеңне дә әнә шул биеклектә тоя башлыйсың. Күңелнең барлык күзәнәкләренә сабантуй шатлыгы тулган, битләр кызарган, колаклар яна, кибетләрдән китерелгән тәмтем сулар әкертенләп кими. Бар булмышың белән үзеңне шушы бәйрәм агышында бер тамчы су итеп тоясың. Һавада көчле музыка тавышы. Берсе артыннан берсе талантлар чыгыш ясый, һәркем үзен күрсәтергә, һәр нәрсәдә катнашырга тырыша. Инде бу бәйрәм тәмамланмас төсле тоела башлый. Бераздан халык дулкынлы әкренләп сирәгәя, кешеләр гаиләләре белән табигатькә таралалар. Сабантуйда йөреп, көннең узып киткәнендә тоймый каласың. Атналар буе көткән зур бәйрәмнән алган шатлык һәм дәрттән исереп, теләр-теләмәс кенә кайтырга атлыйсың. Арытылган, башың мендәргә тию белән йоклап китәсең. Ә Сабантуй күркәм төшләреңдә дә дәвам итә. Туганнар кайткан, сагынып ерактан дуслар килгән. Сабантуй шулай безне чакыра бөтен илдән. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Уйната да биетә ул җырлата гөрләштерә. Сабантуй күңелләрне мәңгегә берләштерә. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Hey! Сабантуй! Сабан тургайлар җыр яңгыраган чакларда, билне иңләп бәйрәм килә безнең туган якларга. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә. Сабантуй, изге бәйрәм илемдә, ак сөлгеләр уйнап тора көрәшчеләр билендә.
Ат сөлгілер уйнап тұра күрешшілер билінде. Саумы улуг бәйрәм, саумы сабан туе. Көтіп алдық сені сағынып ел буе. Құтлы сені қияш тәбрик итә жәйің, мәйданыңа қойған яшіл кіләм жәйіп. Құтлы сені сүйіп һәр бір шәшәк үлән, бұрынғыдан келген милли даның білән. Бәйрәм төсі кірген бұлын туғайларға, сені құтлап сайрый бұлбыл тұрғайлар да, бәйрәм бүгін дейіп жилер пышылдаша, сәлемлелер сені шиккен сілге аша. Тәбірік ите сені қырда буразналар, бізнің кебек зарығып көткен язны олар. Ашқынадыр керек, көңіл әллән ешли, сені құтлап әне шаптар атлар кішні. Тәмле таба исе шыққан һәр бір иге, жырлы самавырлар сен яратқан киге. Сенің хаққа піша бәліш қоймақлары, сеңа башын ие хужа қонақлары. Мұндай зор бәйрәмні ұнытмай бір көрген, ғибрет алып кетсін орын берек түрден. Бір-біріміз үшін шып-шын бәйрәм ясық, шишмә суы белән сусауларны басык. Яшы қарты келген сабан туйын зурлап, бірсі құтлый бейіп, бірсі жыру жырлап. Яңрап, шыңлап тұра гармон тавышлары, күрешу шатлыклары, сағыну сағышлары. Көрәш майданына шыға батыр ирләр, сабан туйын хақлап, тама хәләл тирләр. Қыза сабан туйы, сөнмә қияш, балқы, бәйрәм қадірін білә тыныш хізмәт халқы. Күңелләргә рәхәт, бирдең сабан туйы, рәхмәт сиңа, рәхмәт, гүзәл сабан туйы. Бергә-бергә яшәү ясын гомер буе, яшә туган илем, яшә сабан туйы. Бәйрәм итә туйлап Татарстан иле, исә дөнья буйлап сабан туйы җиле.
сикерде булса егетләр. Вакытла биегән кызлар ялгыш, йөрәгеңә бастыр кебекләр. Җаен табып кына сылуларга, хош сикерде булса егетләр. Җаен табып кына сылуларга, хош сикерде булса егетләр. Хош сикерде булса егетләр. Сабантуй. Әлеге вакытта илебездә нинди генә истәлекле даталар тантаналы рәвештә билгеләнеп үтмәсен, Сабантуй алар арасында иң шатлыклысы, иң гүзәледер дисәм, хатırlanмамын мөгаен. Чөнки бу көнне игенче язгы чәчү эшләре тәмамлануын, көзге мул уңышка нигез салуын бәйрәм итә. Ерак Булгар бабаларыбыздан безнең чорларга кадәр үзгәрешсез диярлек килеп җиткән халкыбызның рухын, хезмәт сөйшәнлеген, ачык күңелен чагылдыручы бердән-бер бәйрәм бу. Җирне җәйгә әйләндереп киләбез Сабантуйга. Иген кырлар ничек әйтсә, бөтен халык шул уйда. Җир алдатмый, җир алдамый, кагыйдә монда каты. Бурычыңны үтә түгел, җир хакы, Ходай хакы. Оңа дигән эшне ашны очырсаң әгәр җилгә, тырпайып басар башаклар, тулышыр бер чак димә. Чыксаң татар көрәшенә, кагыйдә шундый анда. Эзләмә җай хәйләләргә, көндәшкә аяк чалма. Менсәң чапрыш баганага, бераз кыек атласаң, син очына кадәр аның җитә алмыйсың бер кайчан. Бик тиз мәтәләсең аска, киянтәме иңеңдә, атламасаң тигез генә чайкаласың түгелә. Шулай тиз атлый белмәсәң, кашыктагы йомырка тәгәрәп сәфәр китәчәк, тоталмассың куып та. Багана башында әтәш, түгел менеп җитмәслек. Кем өчендер матур максат, биектәге чын бәхет. Җиңүченең җилкәсендә сарык әйләнә мәйдан, батыр аны саф тастымал белән көрәшеп алган. Ат чабышы, ил ярышы. Уза иң шәп чапкан ат, чыга алмый алга ялган, бу түгел әдәбият. Хәрәмләшү бездә гынах, кагыйдә без хакламый. Безгә бик үк кардәш түгел, кемнәр дөрес атламый. Дөнья ничек атласа да дөрес атлар халкыбыз, туры атлагач халкыбыз, горурлыкка хаклыбыз. Авыл белән аерылыштык, мәктәп кыңгырауы белән, кошлар кебек таралыштык, җылы якларны эзләп, кемдер тапты җылы якны, кемдер тапты салкын кышны, очраштыра безне тагын, авылның урамнарын, очраштыра безне тагын, авылның урамнарын. Килеп җитте менә Сабантуй, җәйнең шундый көткән көннәрен, күгәрченнәр кебек гөрләшеп, кайта киткән авыл яшьләрем. Авылкаем җаным, дускаем, синнән ябле урыны тапмадым. Кайда булсам да мин кайтармын, синең белән җырлар
менә сабан туй, җәйнең шундый көткән көннәрен, күгәрченнәр кебек гөрләшеп, кайта киткән авыл яшьләрем. Авылкаем җаным, дускаем, синнән ямьле урын тапмадым. Кайда булсам да мин кайтырмын, синең белән җырлармын. Утлар сүнә бәйрәм бетә, ярак юллар безне көтә, кошлар кебек таралышып, кайткан яшьләр тагын китә. Онытмагыз туган якны, аналарны, аталарны, әбиләрне, бабайларны, уйнап жүргән урамнарны, әбиләрне, бабайларны, уйнап жүргән урамнарны. Әйдәгез әле, дуслары, бөтенебез бергә бу сабан туй җырын җырлап карыйк әле. Ла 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 Кайда булсак та без кайтарбыз, синең белән җырларбыз. Кайда булсак та без кайтарбыз, синең белән җырларбыз. Синең белән җырларбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Яшә сабан туе» исемле әдәби-музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Толпар журналыннан, Татарстан яшьләре өмет гәзитләреннән алынды. Шәмсия Җиһангирова, Асия Юнысова, Гәрәй Рәхим, Лена Шагыйрҗан, Әхсән Баянов шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Рөстәм Сарваров, Зөләйлә төркеме, Асаф Вәлиев, Фәнилә Нәҗметдинова һәм дә Гәрәй башкаруындагы «Сабан туй» исемле җырлар бизәде.